Динара, һине киләһе елда көтеп калабыз. Ә минең кулымда Кушнаренко районыннан Рита Фахретдинованың конверты. Уға 6 яшь. Әле бәләкәй булһа ла үҙен сәхнә кешеһе итеп тоя. Яраткан дәресе музыка. Өс теләге бәләкәй көсө калырга, йырсы булырга һәм бөтә кешеләрнең дуҫ тату яшәүе. Бәләкәй генә бистәй балаһы тураһында бер спектакль каранык, шулай бит. Был тулыһынса эшләнгән, костюмлы һәм образ менән тудырылган бер мини спектакль булды. Буның өчен һиңә зур рәхмәт. Рита үзен ысынлап та һәләтле артист итеп күрәтте бүген. Матур йырланы. Башкару ягынан да бәйләнерлек урын юк. Киләсәктә тагын тавышыңды тагы ла асып иткерһәләр, репертуарыңды тутырһалар, икенче төрле йырдан эстрада гына түгел, халык йырдарында йырлап кара, һинең килеп сыгыр дип уйлыйм. Рәхмәт.